эки жумуш бул неме татар темасы. Бул Шигабуддин Маржани деген киши. Ал ученый болчу, молдо болчу. Майда жумуш, ювелирный мындай неме кийип иштеп атам. Чакырларын, кулактарын. Анатомиясы бар да. 64 яшьлек Илмир Ишмөхәммәтов 40 ел инде сәнгать әсәрләре тудыра. Илмир әфәнде Бишкектә филармония каршына куелган Манас эпосы герое, Алатун мәйданында азатлык, Канатлы хатын-кыз опера театры каршындагы Бибисара Бешниалиева һәм башка күплегән һәйкәлләрнең авторы ул. Татар геройларын яратып иҗат итүче Илмир Ишмөхәммәтов Кыргызстанның Иссекүл янындагы Каракыл шәһәрендә яшәй, шунда туган. Күргәзмәсен оештырган вакытта бер тапкыр гына Татарстанга сәфәр кылган. Теге канатты аял татардың немесе Сүйінбеке деген. Иван Грозный келгенде, қолына түшпейм деп, теге немеден башынадан ырғып түшкен. Чоң атамдың атасы, теге Россия орыстар келгенде, ал молда болып, медресе ашып, теге Қарақол шаарында. Ошо жерден медресе уюштуруп, анан чоң атамда мугалим болуп кеткен. Теге 30-чы жылдары ошо неме жақта, Қарақол жақта. Ал заслуженный учитель Кыргызстан ордендері толтыра. Кыргызстанга татарлар Петр I заманнарында ук килә башлый. 19 гасырның икенче яртысында татарлар Кыргызстанга күпләп күченә. Орус империясы бизге белгилүү болгондой Орто Азия аркылуу, Борбордук Азия аркылуу Кытайга, Индияга кербендер менен өзүнүн кербендерин алып өтүшкөн да. Мына ошол кербен башы болуп көпчүлүк учурларда татарлар менен башкырлар болгон. Бул жерге татарлардын келиши дагы билим таратуу, агартуу иши менен дагы байланыштуу да. Татарлардын ичинде татарлар бул жерге келип отурукташа баштагандан кийин соодагерчилик менен Токмок шаарында, Каракол шаарында эң алгачкы мечиттерди ачышкан. Мечиттердин астында мектептерди, андан кийин медреселерди ачкан. Кыргызстанда бүгүн 30 миңге якын татар яши. Аның ичинен бары тик 1% гына авыл хуҗалыгында. 78% татар югары билим таләп ителгән мәгариф һәм медицина өлкәсендә эшләй. Калганнар сәүдәдә һәм хезмәт күрсәтү өлкәсендә. Кыргызстанда сан ягыннан 10 меңнән артык булган милләтләр арасында татарлар югары билим буенча беренче урында тора. Кыздардын айрыкча билимдүүлүгүн татар элинде бул салт болуп калыптанып калган нерсе десек болот да. Билимли кыз бирнели кыз дейт. Же болбосо которгондо билимдүү кыз бул калыңы менен кыз деген сөздү которулат да. Же болбосо билим бул кызды турмушка берип атканда анын билими анын калыңы деп эсептелинет экен да. Ошол себептен эч убакта алар кыздардын бетин, жүзүн жапкан эмес. Кыздарды эч убакта баягы окууга барба, турмушка чыксаң ошол жетет сага дегендей сөздөрдү айткан эмес. Узган гасыр башында да уртасында да кыргыз интеллигенциясы вәкилләре татар кызларына өйләнгән. Тарихчылар һәм социологлар фикеренчә, алар эшлекле киңәш тә бирә алган, билемле дә булган. Кыргызстанда туган тел татар-башкорт мәдәният оешмасы 1987 елның 5 ноябрендә төзелә. Татар телен, гореф-гадәтләрне саклау максатында төрле чаралар үткәреләр. Бишкектә Халыклар ассамблеясы бинасында татар телен өйрәнү дәресләре оештырылган. Я захотела знать свой родной язык. Я захотела знать свою культуру, и поэтому я пришла сюда, и сейчас я изучаю здесь, также хожу на танцы в ассамблее. Знакомишься со своей культурой? Да, знакомиться со своей культурой. Бір-біріңіз белән танышасыз хәзер, ярмы? Ничә сезгә яшь, кайда укыйсың дип сорыйсыз? Чи? 60. 60. 5. Ата исем нәрсәсез? Татарда яратабыз Габдулла Тукайны, әниме?
ата hem bilgi. Yok bizde haylar Көпчілігі үйде де сөйлебейді, аталары, енелері де татар тілін білбейді көбісі. Шының үшін мұнда шушы китаплардан мұна үйренеміз. Бұл китапларны бізге Қазаннан жіберелер. Мұна жомоқтар, қырғыз тілінде жақсы біледік балдар. Татар тілінде де сол жомоқтарны үйреніп, жомоқтардан тоже китапларны бізге берішіп тұрады. İnsanlar mısınız? Kadirli. Konaklar. Hürmetli. Bizim kadirli abilerimiz, apalar. Могу уверенно сказать, что для нас, кыргызстанцев, татарстанские двери открыты. Все-таки мы же знаем, что Татарстан – это богатая республика. И я горжусь, что Татарстан готов Кыргызстану помогать. В нашу диаспору ежегодно мы проводим национальный праздник Сабантуй. Это полностью Сабантуй проводить тоже помогает нам Татарстан. Нам артисты приезжают. Но мы сейчас настолько крепко стоим на ногах. И наши активисты сами концертные программы готовят. Я что, не партнермын? Этикеткасы қоя. Этикеткасын көрсетіп, мұнда қойырға керек. Әйдәйдер, жады болмайды. Әйдәйдер, көрсін сауыптыр. Апа 84 жашта, мен 73 жашта. Мына еже 76-да, барыбыз 79, мына 80-ге келіп қалды. Шонды келеміз, диаспораға келіп, кемпір апалар Құран оқышады, бізді Құранға үйретеді, келгендер жаштарды Құран оқығаны үйретшеді, Құран оқығанға үйренеміз, ана чай күтіе жасайбыз. Татарлардың ұлттық киімдері татарша киінгеніміз, диаспораға келгенде үшін татар киімдерін киеміз. Мәҗлесләрдә дә, төрле кичәләрдә дә татар милли ризыклары һәр вакыт табын күркәм. Фатыйма Гобәйдуллиналар гаиләсе Бишкәктә татар ашлары кафесы ачкан. Üç puçmak деген. Наша кондитерская называется Уабики. Мы решили назвать ее в честь нашей бабушки, потому что мы всю рецептуру, в основном вся наша выпечка, все наше печенье по рецептам бабушки. Не только наши, вообще вот наши татары. Обычно рецептуру вот с древних времен мы решили делать, потому что эта рецептура не похожа на нынешнюю сейчас выпечка. Совсем по-другому, там продукты немножечко другие. И вот благодаря этим рецептам мы решили показать людям, что можно, вот какая выпечка на самом деле может быть вкусная. В основном это у нас печенье, пироги. Из мясного у нас идут мясные пироги, учпучмаки, кубите, пироги с курицей, с мясом, даже изготавливают из утки. Вот. Ну и наши знаменитые печенья тоже, ак печенья, сары печенья, шак-шак, балишляр, алма балишляр.